Бүген Рөстәм Салаватов белән Анель покажут класс, ә мин сезгә куермын ничек йөргәннәрен. Хәзер рекорд, побьем рекорд. Езду и столкновение. Первый раз означает предупреждение, второй раз удаление заезда. Красный означает... Вот сегодня Рустам Салаватович тренировал детей. Ну что, получилось? О! Нәрсә, Анель? Хыялың чынга аштымы инде бүген? Әйе, это вообще не объяснить словами даже. Менә бүген Анельнең иң зур хыялларының берсе чынга ашты безнең. Әйдә, улым, үзеңнең рәхмәтләреңне әйт инде. Минем беренчедән бик зур рәхмәт әйтәсем килә Гөлгенә апага очраштырган өчен мине. Мин аңа бик рәхмәтле. Аннары инде Салават абыйга миңа вакыт тапкан өчен рәхмәт әйтәсем килә. Мин аны бик яратам, бик хөрмәт итәм аны. Бүген менә безнең Анель, Анель белән Салават Закиевичның очрашуы булып узды. Анельнең безнең бик зур хыялларының берсе чынга ашты. Бик зур рәхмәтләребезне белдерәбез. Анельнең прям менә эмоции. Вообще бик шат.